Джек, я у архива. Вхожу внутрь. Не волнуйся, еще немного и можно уносить отсюда ноги. Вэл, будь осторожна. Я не хочу, чтобы твое спасение входило у меня в привычку. Джек, отмечаю тебя на GPS первый клапан. Когда доберешься до него, я отмечу остальные. Так, бірінші клапан. Тетмесін тетерге. Диктор біздің ойын бик. Нашар ішлей башлады әлі. Компьютер қызды мұшында. Лекен бұл бетінде. Бик жеңіл ойынлардан санала қазіргі күндер үшін. Так, бик қорқыныш тауышлар мұнда құшиғалы. Мына бұл жайланма көрінбей тұрған тішкейлерін де көрсете башлайды. Ты никогда не думал, что мы поступаем аморально? Конечно нет. Я делаю свое дело и не задаю тупых вопросов. Этого что, мало? Но некоторые вещи просто неправильные. Что ты имеешь в виду? Я получаю приказы и выполняю их. За это мне платят. Для этого и нужны наемники. Нам платят за работу, от которой другие отказываются, а не за то, чтобы мы задавали вопросы. А что, если мы творим здесь что-то нехорошее? Разве это правильно? Получать деньги и помалкивать? Конечно, правильно. За это нам и платят. Все еще не понял? За бесплатно все люди добрые. А чтобы они были злыми, нужно платить. Так устроен наш мир, приятель. Так, это мы, значит, злые? В рабочее время, да. О, ну ладно тогда, спасибо. Так, мындай иштігіз екі наданның сөйлешкен, екі дебилны. Шүнки бүтінше айтып болмай. Мындалар бик көп. Сізге бөлек екені менен күштенеш, қоян күштенеші. Шүнки сіз өлмедіңіз. Бедеревке қашып өлі бұл. Екіні беттердім. Нешік шулай? Мына шулай. Шықмайым, өзің кер. Өзің кер. Мына шулай. Тігіннен келегіз. Қонаққа кіргіз. Тек біздің келелер мұнда. Бик яқшы. Отырып қаршы алайық. Где он? Мен мында сен қойда. Куда он делся? Осылайрақ. Күтеміз екіншісін. Ананың башы, ананың қолы. Шыққаншы қарыбыз тағын бір қат. Кім біздің мұнда. Снайпер біздің. Снайпер када жоқ бірай бірді. Осылайрақ. Тидіріп қарға керек. Енді ол кекірейіп қатқан. Яқшы, бек яқшы кеттік олға таба. Нәсе мұнда біздің. Болды бұл мұнда сұзылып жаттылар. Бізге бек көп патрон берділер. Тек машина тауыш келе. Машина білен шығай. Екірен. Бұлар мұнда шынапта нәрседер ойлағандар. Яқшы ғана түгіл. Әйбір бізге көрсетті алға барға деп. Анда біздің сарықлар. Урыс айтмышлет бір жерің міне шейнесің де ола. Темір қыттырды, шындай тауышылар келе. Бұл біздің құрылған. 330 патрон. Тулы. Әйбәт. Міне не деген сөз бұл? Олар суда yüзе білелер. Мұнда біздің. Куда он пропал? Бір пулемет. Нәпсі қылана екен қарайған. Башы білін көпірге, езе тұрған көпірге бәріліп ері. Мұнда біздің екі кіші синхрон рәуіштеніндер. Әйбірлер ішлейлер. Алай бек көп демес едім кішілері. Міне мұнда алда фронтта болғандарын. Міне снайперкі болмауы бек нашар шун. Мұндан алып болмас енді ләкин міне мұнда бек оңайлы. Ләкин міне мұндан да келіп бұла.
Менә моннан килсәк, суга сикереп төшеп була һәм китеп тә була. Монда кешеләр юкмы? Дәгез менә шулай эшләп карыйк әле. Чөнки моннан аларны алып булмый, монда хәтта күрмиләр дә алар. Текстуранда эшләнеп бетми, барып җитми. Шуңа якынрак килергә кирәк. Якынрак килеп була менә моннан. Күпердән барсак турыга безне 2 секундта җыештырачаклар. Шулай да барыйк әле юл уртасыннан. Монда кешеләр юктыр дип уйлыйм. Тишкәйләр дә юктыр дип уйлыйм. Юк. Баралар монда. 3, 4. Менә сиңа бирәләрме соң инде җиңел генә уйнарга. Теләсәң инде планнар кор, сен әйме теләсәң инде эшләр эшлә, ләкин уенны ясаучылар моны беләләр. Караганнар, каралып куелган, синең шунда килүең. Икесен дә манчыдым. Берсе безгә таба килә монда йөгерә. Ул монда каядыр. Менә монда агач артында. Икенче агач артында юк. Ышкылык тоткан кебек тавышлар чыгарасың. Беттеме? Беткәндер дип уйлыйм. Монда кем калсын инде тагын? Җиткән инде миңа. Тавышлар ишетелми, яхшы. Ты слышал? Ты жив? Шулай. Бет. Монда безнең бункер, монда безнең качып, атып ятып булыр иде. Снайперка булса. Ага, менә син монда. Син әзер һәм син шуып төшәсең. Безгә кирәк. Теге якка кирәк. Менә бу кайсыдыр шул якларга инде. Кыскасы, безнең уен сакланмады. Менә нәрсә? Монда 2 кеше тагын безнең. Гомер безгә кирәк. Броня. Тулы булса яхшы булыр иде. Төшеп китсәк, китмичә генә тора башта. Монда да әллә нинди куркыныч тавышлар. Менә нәрсә бу? Әйтә аласызмы сез миңа? Нәрсә анда? Шунда атам бит инде. Шунда атамы, Юл анда әле. Мен монда. Булдымы инде, юкмы? Булды, мен белмим нәрсәне атып бетергәнне. Ләкин ул безгә кумачау иде. Ага, менә син монда. Буларны үтерү бик тә җиңел. Иң мөһиме аларда снайперлар булмасын, пулемет булмаса яхшы. Һәм булмасын гранатометчиклар. Алар белән бик тә кыен. Алар белән эш итмәсәң яхшырак. Яхшы. Шулайрак булды бу. Һәм кемдер монда бар. Кемнәргә киңәш итмәсем, ләкин мин үз киңәшләремне үзем тыңламыйм. Суга да минем сикерәсем килми, чөнки судан безне бик тиз генә алалар. Монда безнең беркем дә юк. Димәк, безгә башта монда барга кирәк, аннан соң моннан бу манарага һәм аннан соң бысына. Чөнки моннан безнең менеп булмый, ярлар текә. Моннан менеп булмый. Кеше түгелме? Сугына ялтырый. Лайса ярар. Менә безнең монда торос бар. Булды бу. Кешеләр юкмы? Никтер манарада кешеләр юк. Менә мин шу. Сейер менә бу. Монда да кешеләр юк. Менә башлагач ата башлар инде аларда. Юк. Дөрес яктан белмәдем. Иде тизрәк була иде. Кемдер шулай әкрен менә.
Ikisi o'tirdi, men anglamay. Mene bilmayman endi, men narsa deyirga bu Far Cry'ga ham mene quturta qo'shaq. So'z yo'q, so'z yo'q. Söz yo'q yigitlar. Yigitlar, qizlar, jamoat qisqasi so'z yo'q. Quturinsan quturin, quturinmasan quturinma, foydasi yo'q. Tashib bera o'yin senga. Saqlamaydi hatta, mana men har kekrayib qotam ekan. Men eng boshdan boshlayman. Mana bunda tigi yoqda, tigi yarda kishilar ishiga boshladilar bit. Qopqadan. Ikki nodonning сөйлешкәнін тыңлап тұрдық. Нәq mana shundan boshlарға tegishman men. Mening fikrim bo'yicha, bundan tushib ketsang, bundan kekraysan butunlay. Epic fail bo'ladi. Inglizlar aytmishli. Bizga kirga kerak mana bunda. Deydi, tezdirek kirib ketik hali. Qo'rqinish bunda yurgan. Sog' bo'linglar. Здесь произошло. Aybat. Sen o'lmadingmi ne? Voy yaramay. Qo'rqitmag'iz meni. Ey. Qararaydan shular. Sen bunda ketding. Engratari, men bunda. Bularning junlay birlari yo'qmi? Men anglamayman. Nektir mana bunday yerlerde o'yin lanasi ishlay boshlaydi. Lekin bizni ko'rsatadi 76-100 FPS. Har mana 80. Bu kompyuterning ne tugul, g'aybi tugul. Bu bor tik o'yinning qig'ina. Ты ничего не заметил? Biz hozir qoni shashiradi, milari shashiradi. Hatta o'yinlarga da o'ng'aysiz. Bular qotgan vaqtda yo'q, sen qo'yda. Sen istediringmi? Tovushi kela o'zi yo'q. O'zida menda. Yaxshi, biz bularni yig'ishtirdik, azrak patronlarni yig'ib. Sezib turam, bizning bunda har boshlanashaq. G'azab. O'yinda ana qota, o'ynab bo'lmay. Bunda bizning narsalar bor. Mana karta. Kartani qoldirmasqa. Bir kerakli bir. Siz o'yinni o'ynab bo'lmay. Температура в здании поднимается. Будь внимателен, не сварись. Tek. Bunda bizning bor. Bunda bizning ventil borni bitirga. Bunda bizning narsa. Ты слышишь? Ты жив? Bunda bizning kishilar. Tegisi bunda kelaha. Друг, ты жив? Tek. Ortib ketamiz. Bunda bir kimda kelmay, aliga yaxshi. Ты жив? Bir sanda bik qoti sirayında. Sen isansan, kisamsam. Mirobay Batırdağı kibir. Что за чертовщина? Sistemda bizning kishilardir endi. Что там творит? Ey, yaxshi da endi bular pistolet bilan otganda. Bisi nafsi. Men bularni avtomat bilan. Bunda bizning bordan o'tib bo'lmay. Sınışı. Men Far Cry 1'ni endi o'tganim bor. Shuni xatirlayman bunda bek ko'p yurganimni. Intiga bitib, bunda bizga izlarga kerak. Istamda bizning bor kartochka. Qora mening qonni shashiratdi. Istaga kartochkani olishga kerak. Ansiz bir narsa ishlab bo'lmaydi. İxtibar etdiniz, bundağı kishilar, bundağı askariylar endi bek yaxshi kiyinganlar. O'tiruvi yengil tugul, osat tugul. Ishlemlari da bor. Tek, ostda kimdir yuraymi? Mana bunda bizning karta. Bunda bizning aptechka bor, ansi yaxshi. Bunda bir qoyada borib bo'lmay. Mana bunda. Ha, demak biz bundan da kil olganmiz. Yaxshi. Osqa tushirga kerak bizga.
Менә хәзер мин дөресен әйткәндә хәтерләп бетермим. Нәрсә эшләргә кирәк безгә? Безгә һәр карыйбыз. Беренче клапан. Беренче клапанны табырга. Монда безне тыгып булмый. Баратым. Кирәкми булай. Менә һәр искә төште, безгә теге яктан керергә кирәк. Менә безнең тамга тора. Менә моннан керергә кирәк безгә. Күп интегеп йөрдем мин монда. Үз вакытында. Хорошо. Үзәгенә Первый үтте. клапан. Увеличивай давление. Отлично. Я отметил следующий. Ник каттың? Аңламыйм. Икенчесе безнең менә монда. Хәзер әйләнеп узарга кирәк. Бөтенесен дә җыештырдык, куркасы юк. Ләкин шулай да шыккалап торгалыйлар. Шыккалап торалар. Менә монда безгә. Юк, монда безгә түгел. Монда безгә түгел. Безгә монда түгел. Кая безгә? Кая безгә? Сәер. Монда мин киңәш итмим керергә. Һәм бу юлы киңәшемне үзем дә үтим. Безгә керергә була монда. Ләкин безнең карталарыбыз калмады. Безгә нимә? Карта табарга кирәк. Үлә бетә карта эзләп. Киттек эзләргә карта. Без тегеннән алдык. Без моннан. Менә ул җәмәгать. Моннан кирип булмый, тегеннән барырга. Иң мөһиме монда карталарны табарга шундук. Аннарсын интегеп йөрмәс өчен. Һәм безнең бар иде карта менә бу ишектән һәм аны андагы клапанны ачарга яки ябарга ярамый, чөнки уен шулай скриптланган. Башта бысын, аннары гына бысын. Бүтәнчә беренчектә булмый. Башта өченчесен япсаң, Сделано. Поднял давление до максимума. җирисең, яңадан башларга туры киләчәк. Менә бу иң соңгысы булырга тиеш. Рәттән эшләргә. Сделано. Һәр безгә төртеп күрсәтә, алга барга. Менә монда безнең һәр бар бетте. Әйбәт. Безнең тулы броня, тулы гомер һәм безнең уенны саклады. Менә монда мин киңәш итәргә башларга әйтәм. Гаскәриләр чынлап та бик яхшы коралланганнар. Эй, друг, ты жив? Булдымы? Әзер. Аның хәтта калканы да бар. Аның аягына атсаң гына инде. Бүтәнчә белмим ничек нитергән аларга. Чөнки калканы белән үзен каплый да ул. Менә шулайрак. Братларым. Баска төшеп китте инде. Нәрсә алырга микән? Менә буларга каршы бик тә эффектив корал. Мин монда чыкмас идем, чыгыра ашыкмас идем. Следить за местностью. Әйбәт. Коралның яхшы булуы бик тә булыша. Менә моңа атсаң шартларга тиеш ул. Юкмы? Исем китә шуңа ут сүндерә торган баллон үзе шартлый. Анда бит инде углекислый газ. Ул шартлый алмый бит, ул яна алмый бит инде үзен. Ясалышы буенча берничектә. Төк. Яхшы. Качабыз блок артына. Син монда киләсең. Яхшы. Мин сине каршы алам. Шулай иттереп. Шәүләләр уйныйлар, шуңа кеше кебек
тыйыла миңа. Глюклар. Галлюцинациялар. Шулай дип әкрен генә барабыз. Төшүп кенә китмәскә иң мөһиме. Кеше дип торам. Ишек безнең монда уенны никтер саклама. Панель управления, включая обратный поток. Это повлечет за собой разрушение основания регулятора. Поверь на слово. Слышь, эти ученые настоящие уроды. Годовщина. Бик яхшы корал бу. Ой, Отличная Просто работа, думай. Джек. Основное питание отключено. Я направляюсь в архив. Буду выходить через вентиляционные шахты. Думаю, я легко смогу найти тебя. Будь в шахте и не высовывайся, и жди меня. Наконец-то предложили что-то стоящее. Я просто профи в умении сидеть и ждать. әйе. Шартлаттык. Һәр үзебез берәй-бердә күрмибез. Коротпайды бит. Үзе атты, үзе үлде. Миңа үл дейді де. Үш тапкыр тагын миңа аталар. Булар үз-үзләрен шартлаталар монда. Бик. Тагын бер гранатым. Ярар. Монда ятып булмас. Юк, монда ятып булыр. Шулай да монда ятып булыр. Тегендә әнә бик яхшы гына вертолет йөрий, 2 винтлы самолетка әйләнә торган. Һәм монда ятсам да була. Менә чыкмас иде. Шәхсән менә чыкмас. Менә монда ибердә. Безнең бит нидә юк. Ярар, буларга каршы булса бик яхшы. Аны кулланырга кирәк. Мөмкинлек булганда. Отсоси! Мәле сиңа. Бүләк күчтәнәш бәләкәй генә. Так. Малайлар. Әкрен генә инде. Мин монда каплауны әйтергә өйрәнмәгән бит. Патроннар бик тиз әзәя безнең. Сузылып яттылар монда, дүртәүләп. Мин алар йем менә моны. Тоябыз. Что, горяченького захотелось? Юк, братым, юк. Теләмим. Аңламадың? Ярар. Так, булды, бөтенесен дә җыштырып чыктым. Менә шундый бик яхшы корал алдым. Хәр безгә Дойл белән күрешергә кирәк. Siz de bunu күрдегезме? Бу егетләр, кызлар бик начар. Бик тә начар. Шунда без битерербез дип уйлыйм. Бу яхшы булды, яхшы үттек. Бүтән кызга да рәхмәт һәм киләсе очрашуларга.